исем музыка сәнгатен үстерүгә өлеш кертү өчен Әнвәр Нургалиев театр студиясе директоры Нургалиев Әнвәр Мәрвәр улына бирелә. Әнвәр Нургалиев, Татарстанның атказанган артисты. Бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Әнвәр. Пенсионист сыны һәм җиңүче дипломы Татарстан Республикасының атказанган инде атказанган артисты Әнвәр Нургалиевка тапшырыла. Хөрмәтле тормышчыларым, яраткан тормышчыларым, Татарстан, Казан, сезгә чиксез рәхмәтемне җиткерәсем килә, шушы лаеклы бүләкләр өчен. Мин әйтер идем, зур рәхмәт Камил Маликович сезгә, Дина Маратовна, Рөстәм Нургалиевичка. Минем 21 ел буена кылган хезмәтемне аклаганыгыз өчен, бәяләгән өчен. Мин мин әйтәсе килә сүзне, күпме кайгылар булсын, авырлыклар булсын, азактан барыбер шатлыгы килә. Кайгы бер-бер артлы килә, шатлык та өелеп бер-бер артыннан килә. Бик күп мине зурладыгыз, Башкортстанда зурладык, хәзер инде Татарстанда. Менә мин халык артистын Башкортстанның атадым әнием белән әтиемә. Ә менә бу Татарстанның Казанын мин багышлыйм үземнең тормыш иптәшемә, җимешемә, Ирина сиңа. Ул бүген залда бүген. Җимешем сиңа бик зур рәхмәт. Татарстан, мин яратам сезне, бик зур рәхмәт.